Билдәле Күсей мәктәбенә 100 ел тулды. Республикабыздагы ардаклы шәхестәр тәрбияләгән был уку йортының тарихы бик тәрәнгә китә. Үзенең хезмәтен мәдрәсә буларак башлаган мәктәптә үз вакытында Башкортстанның халык шагыйре Абдулхак Игебаев, әлифба авторы Абдрахман Галләмов, халык язучысы Таңсулпан Гарипова һәм башка бик күп шәхестәр белем алган. Узган ял көндәрендә Күсей мәктәбендә байрам саралары үтте. Был хакта тулырак репортажды безнең алдагы эфирдан күзәтеп барыгыз. Мәктәптең 100 еллык юбилеена килгәнбез. Мин иң беренче нәүбәттә мин үземнең авылдашларыма, менә ошо авыл итеп тоткан, ошо авылдан китмәенчә, бернинди авырлыктарга да карамаенча, ата нигезен тотып, ата нигезен хаклап, менә ошында бер-беренә ярдәмлашып, бер-беренә терәк булып яшәгән мин авылдашларыма зур рәхмәтлемен. Менә бүгенге ошондай мәктәптең юбилеена без, әгәр дә мин ошондай авылдашларым булмаһа, без bunday юбилейды билдәләмәс идек. Бу мәктәптең булуында, менә уларның роле зур. Менә улар мәктәптә хаклап алып калдылар.